Радио тыңлаучыларыбыз яза кызыклы фикерләре белән уртаклашалар. Һәм менә берсе аеруча күңелемә хуш килде. Әссәламу алейкум. Безнең бер яраткан укытучыбыз ишетмичә калган фикерне кайтарып сорасаң, һәрбер саңгырауга колокол какмыйлар. Тыңлап утырыгыз дип әйтә иде. Яңадан кайтып аңлатты ишетмичә калганны, рәхмәт яусын аңа дип язганнар. Тагын канатлы гыйбарәгә әйләнгән әйтемнәр укытучылардан теге лесрук теге куллардан урман күрәмәйме теге башыңны тутып калдырмадың дип әйтәләр теге көндәлекне тутып калдырсаң. Тагын нинди сүзләр бар әле шундый канатлы гыйбарәләр? Китапларны идә онытып калдырсаң, аларны идә кем укый дип сорыйлар иде. Пушкинме әллә? Син тавык йөргәнме? Син яздыңмы моны дип әйтәләр миңа. Таракан язуы диләр иде. Анар безнең бер укытучының яраткан сүзе бар иде, математика укытучысының. Нигә сезнең башларыгыз кастрюль түгел икән, капкачларын ачып, белемне шунда гына салып ябып кына куйыр идем бит дип. Ул безгә аңлата. Аннары теге ялып кына әйтәм инде. Шундый укытучылар була иде. Теге алар каршына беренче партага эләкмәвең хәерлерәк. Зонтик белән утыра икән.